Принятая сегодня Конституция – первая в нашей истории, идущая от интересов республики. Она создавалась не по чьей-либо указке, а базировалась на волеизъявлении народа, выраженного в декларации и на референдуме 21 марта 1992 года. Проект Конституции прошел полноценную экспертизу не только наших, но и зарубежных юристов. Отныне в Республике Татарстан 6 ноября будет отмечаться как День Конституции Республики Татарстан в соответствии с нашим решением. Сегодня праздник, и я поздравляю вас и всех жителей республики с этим праздничным днем. Тукайның bir шигырь бар, яшьләргә башланган. Анда шундый сүзләр бар. Бара милләт, зәгыйф, абыныр абынмас. Сүнә яшьләрдә ут, кабыныр кабынмас. Кичә якты вә милли бер күңелдән, бүген тышкан утыдай нур табылмас. Менә хәзер мин бу трибунада торам да үземә сорау бирәм. Менә минем үземдә тышкан нурдай ут калдымы? Горурлык калдымы? Илем калдымы? Калды дип саныйм. Һәм калырга да тиеш. Чөнки минем йөрәгемдә менә бу конституциям бар. Менә 90-нчы елларда ул татар өчен яңарыш юлы, яңарыш башлану. Моңа кадәр ул изелгән, тапталган, кыйналган, ләкин аның рух шәрифе исән. Татарлар кайда гына яшәмәсеннәр, Татарстанны үзләренең тарихи ватаны итеп кабул итәләр. Һәм Казанны үзләренең баш каласы итеп кабул итәләр. Казанның бүгенге көндә дөньядагы роле артканнан арта тора. Менә шушы көндә октябрь аенда була саммит. Һәм анда 100-дән артык дәүләт башлыклары була, үзләре монда киләләр Казанга. Һәм инде әлбәттә, ул бит Казанның дөнья күләм шәһәргә әйләнү турында сөйләде. Дөнья күләмендәге бер башкалар рәвешендә барлыкка килә. Татарлар гомумән алар мустакил халык. Алар күп җирдә, күп урыннарда бернинди читтән ярдәмгә дә мохтаҗ түгелләр. Киресенчә үзләре ярдәм итеп киләләр башкаларга. Татар халкы тырыш халык, уңган халык. Һәм инде әлбәттә башкаларга да һәр вакыт ярдәм итә торган халык бүгенге көнне һәм шушы рәвештә яши. Ни өчен Татарстанга бүген карап торалар? Чөнки Татарстан яшәү мисалын биреп тора. Ни рәвештә икътисадын ни рәвештә үстерергә, телләрен, гореф-гадәтләрен ни рәвештә яшәтергә Татарстан башкалар өчен мисал биреп тора бүгенге көнне. Һәм шушы мисалыбыз чын мәгънәсендә күп урыннарда кабул ителә тора. Татарстанның абруе җир шарында артканнан арта тора.